Иртәгә ислам дөньясында олы бәйрәм Корбан гаете. Изге бәйрәм мөселман календаре буенча Зөлхиҗҗә аеның 10-нчы көненә билгеләп үтелә. Татарстан Диния нәзарәтенең казыйлар шурасы карары белән Корбан нисабының күләме барлык чыгымнар һәм әҗәтләрдән тыш 36 мең сумга тигез. Казанда 16 махсус урында корбан чалу каралган. Башка шәһәрләрдә дә урыннар мөхтәсибәт белән килештерелгән. Республиканың барлык мәчетләрендә Корбан гаете намазы кояш чыгып ярты сәгать узгач башлана. Гает намазы укылачак, шулай тәкъдим ителә, кояш чыкканнан соң ярты сәгать узгач. Мәсәлән, шул кояш чыгышка бәйле рәвештә 20 көнне Казан шәһәрендә алсак, әгәр дә карасак, кояш 3 сәгать 27 минутта чыга. Гает намазы 4-тә укыла. Мәсәлән, Актанышта ул бераз үзгәрәк. Анда 3 сәгатьтә 7 минутта чыга кояш. Шуңа бәйле рәвештә була. Мәсәлән, Иске Чүпрәлегә карасак, 3 сәгать 39 минутта чыга. Шуңа инде җирлектә, шуңа ярты сәгатьне кушып, гает намазлар үткәрәбез иншалла. Инде Казан шәһәребезгә килгән вакытта, инде гает тәртипләренә килгән вакытта 2 сәгать 30 минутта иртәнге намазны укыйбыз иншалла. Һәм инде 2 сәгать 45 минуттан 4-нче ярты рәкъатле Коръән укып булачак. Халыкка матур итеп Коръән тилават кылыныр, укылыр иншалла. 3 сәгать 30 минутта безнең инде Корбан гаетенең вагазы башлана. Һәм инде ул ярты сәгать дәвам итеп, сәгать 4-тә иншалла рахман бергәләп гает намазлары укыйбыз. Гает намазыннан соң инде 4 сәгать 5 минутта гарәпчә хутбасы укыла иншалла. Соңра инде Коръәннәр укып дугалар кылына һәм 4 сәгать 30 минутта безнең бәйрәмебезнең бу өлеше тәмам була. Һәм инде бергәләп Алла Раббыбызның рәхмәтләренә шөкранә кылып, корбаннарыбызны чалырга иншалла юнәләчәкбез.